Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Соңгы вакытта мине һәр җирдә туктата башладылар. Заправкада, урамда, э, юлда, кибетләрдә һәм барысы да бер үк сорау бирә. Сезнең тапшыруга ничек эләгергә? Хөрмәтле хатын-кызлар, барыгыз да ишетсен өчен, исегездә калдырсын өчен, э, мин сезгә телеэкраннардан җавап бирергә булдым. Түбәндәге адресны язып алыгыз. Үзегез турында тулы итеп язып, фотогызны беркетеп, хатларыгызны шушы адреска юллагыз. Безнең тапшыруда һәр теләгән кеше катнаша ала. Татарстаннан гына түгел, ә башка төбәкләрдән дә килә аласыз. Катнашу тулысынча бушлай. Ә без героинябыз Равилә янына ашыгабыз. Киттек? Равилә, исәнмесез? Исәнмесез. Хәлләр? Шатлы Шатлы сезне тапшыруда күрергә утырыгыз. Менә безнең Равилә, әйдәгез аның белән якыннанрак танышып үтик. Гыйззәтуллина Равилә Иршат кызы 1982 елның 26 июлендә Чүпрәле районы Югары Каракитә авылында туган. Казанда яши. Казанның сәүдә техникумын тәмамлаган. Хисапчы булып эшләгән. Хәзерге вакытта декрет ялында. Гаилә хәле, кияүдә, ире Айрат белән ике кыз үстерәләр, Айсылу белән Алияне. Равилә тыныч холыклы, тыйнак һәм эшчән. Барлык вакытын балаларына, иренә багышлый. Дөресен генә әйткәндә, без Равилә белән инде күптән аралашабыз. Аралашабыз нинди планда? Бер-беребезне белмибез. Ул миңа гомумән ят кеше, мин аңа чит кеше. Ләкин бар бит хәзер социаль челтәрләр. Һәм Равилә миңа Инстаграмда ничектер комментарий язды да, әйме, э, директка язды да һәм китте, китте, китте. Ә ничек сезгә хат язарга? Мин аңа адресны бирдем һәм шулай итеп аны ялгыш рәвештә администраторлар сайлап алып, инде апрельдә язган идем бит хатны ялгышмасам. Э, бик киләсем килә сезгә дип язды, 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 язды һәм менә ниһаять килеп җитте. Но Равилә бер әйбер генә минем э, ничектер логикага туры килми. Син үзең шундый актив. Язасың миңа, әйме, теге киләсе килә, былай итәсе килә, үзгәрәсе килә. Ләкин аннан соң ну мин куркам дисең, әйме, сине инде шалтыратып чакырганнан соң редакторлар, мин куркам дисең. Ничек бу ике э, шундый хис көрәшә синең эчеңдә, әйме? Шулай килеп чыга. Шулай. Вакыты җиткәч, куркып калам. Оялам. Ә син гел шулаймы? Ну, берәр эш башлар алдыннан. Була, кирәк, да. кирәк, кирәк дисең. Кирәк, әй, әй, әй. Ана кире борыласың, әйме? Борылмыйм, но әкертен әкертен генә кереп китәм. Молодец. Иң ахыргы моментта гына борылып китеп бару, ягъни җиңелү дигән сүз бит инде ул. Ә син җиңүче, димәк, барасың. Да. Әйдә сөйлә безгә үзең турында. Вот мин декретта утырдым. Ага. Э, сезнең передачагызны бик ярата башладым. Өйдә утырганда бит карала телевизор. Аннан шулай итеп чакырасың, килегез, оялмагыз дип. Көтеп калам дигәч инде бер карадым, ике карадым. Аннан соң тотып язарга булдым. Эчтә нәрсәдер барлыкка килде, барырга кирәк дигән, әйме? Барам әйтәм шунда иптәшемә дә. Бар нәрсә ни дип торасың ди миңа шулай. Э, мин аңлыйм, әгәр дә няняң булса, караучы кешең булса, э, бик күп итеп әле акчаң булса, ул вакытны салоннарга йөрергә була. Инде булды, мин арыдым балалардан, мин киттем әле спага дип. Ләкин э, безнең Россиядә яшәүче хатын-кызларның 80%-ы, декреттагы хатын-кызларның, алар мескен йоклап алырга вакыт таба алмыйлар, каян да спа-зонага барып яту, әйме? Да. Нәкъ шундыйлар өчен безнең тапшыру яралган да. Бер көнегезне үзегезгә багышлар өчен. Һәм миңа ошады, син хатында язган идең. Э, бер генә көн булса да рәхәтләнеп, ял итеп кайтасым килә, үзгәреп кайтасым килә. Әйе, булды. Шулай итеп, әйтәм, җиңеләеп, матураеп. Күрсәтегез чәчегезне, Равилә. Чәч монда озын, әйме? Чәчләр үсте. Әйе, тузгытып күрсәтик әле без камерага. Монда блонд күрәм һәм сезгә менә шушы ак төс, соры түгел бу, игътибар итегез, бик бара. Әйе. Үзегезнең үзегезнең дә чәч төсегез матур һәм ул агармаган. Ну, мин... Сез просто блондинка булырга яратасыз, әйме? Да, светлее. Ну, декретта буягансыз сез моны, бу бит әле бер 4 ай гына, 3 ай буялмагандыр каядыр, әйме? Ә татуаж әзрәк кенә бар. Бар. Ну, әз генә генә, ул теге яшелләнеп, зәңгәрләнеп, күзгә бәрелеп тора торган татуаж түгел. Мейкап бизәнәсезме? Дөресен әйтегез. Юк. Бизәнмисез? Юк. Бөтенләйме? Бизәнәм, бизәнәм мин, но нидән Эшкә. Эшкә инде, да. Тырнакларны күрсәтик әле камерага. Декретта утырса да, Равиләнең тырнаклары ясалган. Һәм бу э, ниндидер теге э, гади генә маникюр да, гади генә буяу түгел, монда әллә инде геометрик фигуралар. Э, син ярата шулай төрле-төрле төсләрдә, әйме? Да, да. Ошый сиңа? Әйе, миңа апа да әйтә, нигә однотонный гына ясатмыйсың ди. Әйтә, миңа ошый. Ну, һәркем үзенчә сайлый инде, әлбәттә. Чөнки мин миңа да бу ничектер бармас иде, миңа килешмәс иде. Ә сиңа ошый икән, э, мин яратмыйм теге күбәләкләр ясап куйганны, э, э, ниндидер ялтыравыклы ташлар тезгәнне. Менә мин аны гомумән ямьсез дип саныйм. Ә монда бер нәрсә ялтырамый, барысы да төгәл ясалган. Син күлмәкләр кияргә яратасыңмы, яисә бүген тапшыруга гына килеп килдеңме? Күлмәкләр киям основном. Ну, әзрәк кенә, менә бу синең эчеңдә нидер ут утыра, менә мин аны күрәм, ләкин тыштан син бик тыйнак. Һәм менә минемчә менә бу ике э, башлангыч синдә көрәшә. Тыйнаклык һәм эчтәге ут. Әзрәк хәйләкәрлек тә күрәм мин, ләкин ачылып бетмәгән ул, ябылган. Менә без бу э, каядыр утырган утны бүген кием аркылы, э, бизәнү аркылы һәм менә шушы чәчне үзгәртү аркылы чыга, тышка чыгарырга тырышырбыз. Ул тышка чыкса, сиңа менә бу сыйфатларыңны куллану җиңелрәк булачак. Син әле кулланмыйсың аларны, куркасың теге. Минеке микән, юк микән, кулланыйм микән, юк микән. Әгәр дә менә шулай без сиңа китереп тоттырсак, менә ул сыйфатларың, чыгардык без аларны дип, сиңа җиңелрәк булачак. Җилкәләрне менә шулай турайтып куйыйк. Башны югарырак күтәрик, әзерләнә башлыйк. Ну, бу эштә безнең команда булышыр, әлбәттә, ул чәч хәвәс, ул мейкап мастеры, ягъни бизәндерүче, һәм әлбәттә инде психологсыз да булмас. Психолог безгә үзенең төп киңәшләре белән ярдәм итеп, әзрәк этеп җибәрер. Барысына да риза. Ярар, ярар. Мин сезнең кулда бүген. Молодец. Тапшыру ахырында Равилә ничек үзгәрер, сез барысын да күзәтеп тора алырсыз. Чөнки Барлык үзгәреш этаплары камералар каршында уза. Киттек алайса, безнең белән бергә калыгыз. Менә сезгә Ай, әле торт тап килдегез. Әйе. Чәй эчәрбез. Чәй эчәрбез, әйдәгез күрсәтик әле аның. Менә шундый тәмле күчтәнәчләр белән киләләр безнең тапшыруга. Чәй дә эчәрбез, ашарбыз да һәм үзгәрербез дә. Киттек, Равилә, киттек, Алла бирсә. Без үзебезнең героиняларыбызның тышкы кыяфәтен генә түгел, ә эчке дөньясын да үзгәртү ягында. Әйе, имиджмейкерлар үз эшләрен башкара, ләкин бит әле кешенең психикасы, психологиясе дигән төшенчә дә бар. Чөнки эчтән үзгәреш кичермичә, сине борчып торган проблемалардан котылмыйча, яңа тормыш башлау мөмкин түгел. Шуңа күрә дә без героинябыз Равиләне Контакт психологик үзәгенә алып килдек һәм хәзерге вакытта профессиональ психолог аның белән әңгәмә алып бара. Һәм, әлбәттә, юкка түгел, чөнки үзенең биографиясен сөйләгәндә Равилә бер факт турында әйтми калдырды. Ул моны кабаттан исенә төшерергә теләмәде. 2016 елда ул икенче баласын таба, ләкин бәхет озакка сузылмый. Ике көннән соң баланың үпкәләре ачылмый, ул үлеп китә. Равилә һәм аның гаиләсе бу хәлне бик авыр кичерә һәм э, хәзер ул психолог белән нәкъ шушы темага сөйләшә. Сезне нәрсә борчый? Минем 2016 елда мин бала көттек инде без. Без инде күптән онытылган, үткән дигән вакыйгалар да кеше күңелендә, баш миендә мәңгелеккә сакланып кала. Булган авыр моментларны онытырга тырышырга түгел, ә шул вакыйгаларны анализлап, кабул итә белергә кирәк. Равилә белән психолог нәкъ шушы хакта әңгәмә алып барды. Безнең героинябыз бик күп сорауларына җавап тапты. Аллага шөкер, Равилә хәзер бәхетле. Яраткан ире, ике кызлары бар. Ә калганы бар да үткәндә. Димәк, Ходайдан шулай кушылган булган. Без героиняларыбызны бары тик профессиональ кулларга тапшырабыз. Чәч остасы Илназ Кадыров инде үз эшен башлап җибәрде. Әйдәгез аның янына. Илназ, сәлам. Ой, сәлам. Гөлназ. Әйбәт, Аллага шөкер. Күреп торабыз, монда инде процесс башланган. Әйе, әйе. Чәчләр э, киселгән, бик күп түгел. Юк. Чәчнең озынлыгын калдырырга булдың, әйе? Артык кисмәдем, чөнки аның теге дулкын дулкын чәчләр икән, әйме? Аның төзелеше шуңа күрә артык киссәк, ул күтәрелеп китәрдер инде, теге тузынып китәр ул. Равилә бик шат утыра әле монда. Чәчен кискәнгәдерме, сине күргәнгәдерме? Безнең күп, хәзер бүлдереп әйтим, гафу ит, Илназ, безнең бик күп героиняларыбыз ни өчендер Илназга эләгергә тели, Илназ, Илназ дип, әйме? Бар идеме инде менә монда килгәндә инде теләк, кемгәдер эләгү теләге? Илназга бар иде. Ну, син аңа алдалап кына әйтәсең инде, миңа яхшы эшләсен дип. Юк, юк, на Юк инде алдаламый, безгә бит кемдер Кукмарадан килгән иде бит, Гөлнара исемле. Юк, Лангепастан хәтерлим мин. Юк. Менә Кукмарадан килгән кыз миңа гына эләкмәсәм ярар иде дип теләгән. Ә, бар иде берәү. Әй, әй, Илназга гына эләгә күрмим дип килгән иде берәү. Ә менә Гөлназ чәчләргә килгәндә, әйме, мин карап инде шаккаттым, чөнки чәч сабагы бөтен озынлыгына кадәрле икеләнә. Алар менә кул белән менә шулай йөртеп чыгуга сынып Чәчләр үзләре калын, ләкин буи-буи катырып бозып бетергәннәр, әйме? Димәк, аның структурасы шундый нәзек һәм Юк, монда нәзек дип әйтмәс идем, чөнки ул үзе әйтте, утюг белән турайтам дип. Ул, күрәсең, утюг белән турайтып, яндырып бетергән. Менә блондинка, монда порошок белән башта агарта, аннан турайта. Түзгән чәчләргә рәхмәт, минем әбием әйтмешли. Равиләнең күзләре зурая, тешләре кысыла. Ул бик нык борчыла. Менә шулай башлана инде үзгәреш. Ул шундый теге кечкенә генә ниндидер мәктәп баласы кебек, ул шундый оялчан гына утыра. Тукта әле, чәчен дөрес буямасаң. Күрсәтер сиңа. Барлык үзгәреш этапларын Илназ комментарияләп, сезгә аңлатып һәм күрсәтеп барыр. Башлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, менә без э, Раулянең чәчен буяу процедурасына да, өлешенә дә э, килеп җиттек. Э, бүген шуны әйтәсем килә, тапшыру башында инде әйткән идек, Раулянең чәче бик нык зәгыйфьләнгән. Шуңа күрә әллә нинди көчле агарту процедураларына без аны дучар итмәячәкбез. Максималь дәрәҗәдә чәчнең сыйфатын саклап калырга тырышабыз. Үзегез күзәтеп барыгыз. Безгә килгән героиняларны без бер бүлмәдән икенче бүлмәгә, бер белгечтән икенче белгеч янына күчереп йөрибез. Һәм менә хәзер без Равиләне косметолог кабинетына алып кердек. Монда аңа сыек газ ярдәмендә пилинг ясыйлар. Нәтиҗәдә тән тиресе кислород белән баетыла. Бу процедура белән якыннанрак танышыгыз. Бит тиресенең торышын яхшыртыр өчен косметологлар актив рәвештә сыек газ ярдәмендә ясала торган пилингка мөрәҗәгать итә. Мондый пилинг ярдәмендә тиренең нечкә өске катламыннан котылып була. Икенче төрле итеп әйткәндә, безнең организмга кирәкмәгән, үлгән күзәнәкләрдән арыну процессы бу. Мондый аппарат пилинг ясаудан тыш әле массаж ясау функциясен дә үти. Нәтиҗәдә бит тиресе тартыла, дымлана һәм мимик җыерчыклар юкка чыга. Кадерле дуслар, менә хатын-кызлар чәчләренең тамырдан күтәрелеп тормавына еш кына зарлана. Моның өчен, әлбәттә, җайланмалар бар. Менә иң кулай җайланма ул безнең вак тешле яки вак сырлы Гафре. Аның белән сез дә өй шартларында эшли аласыз, ләкин бик тиз эшләргә кирәк. Менә чәчләрне менә шулай вак бүлемнәргә бүлеп, менә тиз-тиз генә кыстырып чыгабыз. Кыстырып чыгабыз. Һәм менә бу йөз турысында, баш түбәсендә ясамыйбыз инде, чөнки ул күзгә бик чекрәеп тормасын. Аннан соң ахырдан эре тешле тарак белән тарап тузгытып, үзегез теләгән форманы яки үзегез теләгән рәвешкә китерергә мөмкин. Кулланыгыз, курыкмагыз. Теләкләрегезне тормышка ашырыгыз. Инде Илназ нәрсәләр генә кыланмады. Яткырып укладка да ясады, бастырып чәч тә юды. Илназ, Бастырып чәч юды? Әйе. Ничек итеп юды? Тегендә. Анда да яталар бит инде, кешене ышандырырсың. Илназ, сөйлә. Авыр булдымы? Күреп торабыз, төс үзгәргән монда. Илназ инде куркытып бетерде Равиләне, кара төскә буяды, кара төскә дип. Сез күреп торасыз, көзгеләр ябык һәм капланган, һәм Равилә үзен күрми. Син әйтәсең, теге авыр булдымы, җиңел булдымы дип, әйме? Бер караганда җиңел дә, чөнки ни телисең, шуны эшлисең. Икенче караганда кыен. Чөнки менә Равилә бер сүз дәшми. Бер сүз, бер сүз алып булмый авызыннан. Ул теге балык кебек утырасың, эшлисең. Ул теге Чүпрәле кызы бит инде. Әллә ул бәлки ул безнеңчә татарча белмидер ул. Ул мишәрчә генә белә торгандыр бәлки. Ул ояламы соң, куркамы? Менә бер сүз дәшмәде ул бүген. Туктале, ул бит нәтиҗәне күрмәде. Ул ияләнгән шулай итеп теге бытыр-бытыр Инде мин сөйләшеп куркам эшләргә. хәзер көзге ачып җибәргәч, ул кычкырып бөтен Юк, монда бөтен җыйган көчләрен белән китереп сукмаса ярый. Инде Алсу уф уф дип көтеп тора. Алсу кер, кер монда. Алсу килде зур чемоданнарын күтәреп. Бу безнең э, визажистыбыз, бизәндерүче кызыбыз Алсу. Э, хәзер ул сиңа мейкап ясар. Равиләнең бит тиресендә әзрәк кызыл таплар бар. Аларны шундый махсус э, база, яшел база белән каплыйбыз. Әзрәк менә күзләргә кара очкын өстеп җибәрер идем. Беләсең, без аның эчендәге утын күрсәтергә телибез. Менә бәлкем ниндидер Ну, бик э, шундый нюд э, макияж Килешми, әзрәк, теләмәс әйе, идем, әйе. әзрәк. Халык сынамышлары буенча мин командасы бергә җыела икән, димәк, тиздән көзге ачылачак дигән сүз. Чыннан да. Алсу булдымы? Әйе. Миңа ошый. Э, тулы бер гармония күрәм мин монда. Чәчнең төсе, э, менә бу макияж, алар барысы бергә э, бер картина хасил итеп, әйме, шундый зәвыклы, затлы образ барлыкка китергәннәр. Ленизаның да кулы килеп ирешсә, бөтенләй бомба Ирегезне булачак шаккатыр. инде. Ирегез киләчәкме? Ну все, ирегезне шаккатырабыз алайса. Һәм Равилә, без сиңа хәзер, әйме, менә көдрә чәчле Равиләне күрсәтәчәкбез. Син бит әле болай дип йөрткәнең булмаган чәчеңне, әйме? Көдрә дип атыйбыз инде без аны. Җиңелчә дулкын дисәк дөресрәк булыр, әйе. Алайса Равиләнең төп проблемасы ул гел чәчләрен утюг ярдәмендә турайта, турайта, турайта бозып бетергән. Ә монда без чәчләрнең сәламәтлеге кайгырттык. Шуңа күрә нәрсә килеп чыкты, хәл кара. Алсу, булыш. Равилә, 1, 2, 3. Миңа ошады бу реакция. Ба, ой, бу икенче. Ничек сиңа чәч төсе, син чәч төсе өчен бик курыккан идең. Нәрсә булыр, нишли була, кара буламы ул, нинди була, блондинка буласым килә дип. Син бит ак чәчне генә күз алдыннан китергән идең үзеңә. Төсе ничек, төсе әйтмәдегез. Классно. Юк, син агракны теләгән идең? Юк. Юк. Не, самый раз. Равилә, бер вакытта да чәчләрегезне теге бөдрә рәвештә йөртергә курыкмагыз. Сезнең бит үзегезнең дә дулкын-дулкын, әйме? Шуңа күрә әллә нинди махсус теге нәрсә болай сыекчалар, махсус чәчләр өчен каралган теге матдәләр дип әйтик индеме, средстволар, әйме, барысы да бар. Сез хәтта шуларны сөртеп, чәчләргә тидереп, үзегез Кулыгыз белән кыскалап-кыскалап кына чыксагыз да, алар сезнең матур рәвешкә, матур формага керәләр. Һәм бер, бер дә турайтырга кирәкми, хәзер шундый заман. Ә, минем хәзер Равиләгә инде э, костюм кидертәсем килә, шундыймы, үкчәле туфли кидертәсем килә. Барыбер менә классика күрәм әле мин. Лениза әйткән инде безгә инде э, анда э, креатив бер образ да әзерләдем дип. Мин аны күз алдыма китерә алмыйм. Э, аны э, Равиләне әлеге креатив образда. Но ләкин Лениза инде күз аллый барысын да стилист буларак һәм өч образны әзерләп куйды. Шуңа күрә Равилә, син карыйсың хәзер үзеңне, ә без э, аннан соң Лениза янына кузгалабыз. Хәзерге вакытта без Казанның иң зур сәүдә үзәкләренең берсендә һәм Лениза Черскова әзерләп куйган өч образны сезгә тәкъдим итә алабыз. Карыйбыз. Рәвиләнең беренче образы спортшик стилендә, чөнки аның балалары бәләкәй, Аңа уңайлы йөрергә кирәк. Бик уңайлы спортчик образы һәр көндә килешә һәм бик уңайлы эш буенча йөрергә. Хәзер Равиләнең икенче образын карыйбыз. Рәвилә, чыгыгыз. Бик женственный һәм сексуальный образ. Монда безнең анималистичный принт. Бу образ көндәлек өчен һәм романтик кәефе белән. Дуслар, сез мин тапшыруын карыйсыз Яңа гасыр телеканалында һәм без өченче образны сезгә тәкъдим итәргә әзер. Сез инде өченче тапкыр күрәсез безнең героиняны. Ә менә әле ире Айрат хәзер беренче тапкыр күреп, ну, бәлкем шокта калыр, бәлкем сокланыр. Хәзер реакциясен үзегез күзәтә алырсыз. Тормыш иптәше Айрат, Равиләнең кечкенә кызы исеме? Алия. Алия һәм зур кызлары Айсылу. Айсылу, сәлам. Сәлам. Айсылу, әнине ничек итеп күрергә телисең? Матур. Матур. Албай да матур идеме? Әйе. Ә чәче э, яшел булса нәрсә диярсең? Матур түгел. Матур түгел. Э, Равилә, чыгыгыз. О. Ошыймы? Ничек чәчләре? Кистек бераз. Бу образ бик женственный һәм шундый йомшак, аңа ул җитми дирее. Кадерлем, син шундый чибәр, матур, сине танып булмый. Камераларны сүндергәннән соң үбеп алам дип тә өстәп куярга кирәк. Рауилә гомумән артык теге үзгәрешләргә әзер кеше дип әйтмәс идем мин, име? Ул шушындый бер төрле яшәү рәвешенә ияләнгән, алай шуңа уңайлы, ул комфортта. Шуны әйтәсе килә, сез теге үзгәрешләрдән курыкмагыз, име? Һәрвакытта да шундый оптимист булыгыз э, тормышта. Алай яшәү ул кызыграк. Теге бер төрле яшәсәң, яшәсәң ул туясың барыбер. Ул андый теге парлар да аерылышырга мөмкин. Шуңа күрә сез менә теге ут чәчеп, яндырып, бер-берегезне э, кызыксындырып, бер-берегезгә һәрвакыт гашыйк булып яшәгез. Менә шундый теләкләр сезгә. Айрат, сезне бүген романтик кич көтә, күрәсезме? Күзләрдә утлар яна дип. Алар инде бер-бер Очкын. Әйе, бер-берсенә карашып, алдылармы? дулкыннар, уклар җибәрештеләр. Ай, басыгыз монда, Равилә. Әлеге э, чәчәк бәйләмен э, безнең командадан кабул итеп алыгыз. Ай, рәхмәт. Сезгә. Ага. Сезнең командага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Башта, конечно, каушадым. Ага. Аннан соң көне буена икенче половинкада инде мин Ияләштегез. Ә син бит ияләштем, миңа язган, ашадым. мин куркам, куркам, мин бит әйттем, курыкма, син әле ияләшеп бетәчәксең безгә, дидем. Дөрес әйттем бит? Да, мин сезнең сүзләрне искә төшердем. Ага. После обеда. Кичкә таба. Кичкә таба. Равилә безнең искиткеч сөйкемле хатын кыз, ул шундый мөлаем һәм тыйнак, менә чын татар хатын кызы. Искиткеч әни, менә дигән балалар үстерә, тормыш иптәше бар. Һәм иң мөһиме менә күзеңдә очкын барлыкка килде, әйме? Менә бу ут, ул сине гел яндырып торсын. Гел сине ниндидер яңа юлларга алып барсын. Яңа юллар күрсәтеп торсын. Һәм Илназ әйтмешли, экспериментлардан курыкма. Менә син гел чәчне турайтам, турайтам, турайтам дидең, әйме? Ә кара сиңа дулкын-дулкын чәчләр ничек бара. Шуңа күрә хатын-кызлар, берүк үзгәрешләрдән курыкмагыз. Сез үзегезгә бер төрле генә карыйсыз, әйме? Ә без сезгә икенче күзлектән чыгып карыйбыз. Без сезне икенче төрле күрәбез. Шуңа күрә һәрвакытны үзегезне профессионаллар кулына тапшырыгыз. Менә шушы нотада без сезнең белән саубуллашабыз, сезгә уңышлар телибез, гаиләгезгә бәхетләр телибез. Э, Алла бирсә, кайчан да булса, социаль челтәрләрдән дә күрешербез. Э, дуслар, ә мин Гөлназ Сәфәрова һәм чын профессионаллар командасы сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз. Рәхмәт.